Dostum, biz bugün pisiler gailesine kirgen yurtkuş hayvanlar bilen tanışırбыз. Sen hazırmı? Әйе, Bu нәрсе? юлбарыс. Дөрес. Ә монысы сиңа танышмы? Әйе, бу песик. Әфәрин. Күр әле, bu нәрсә икән? Бу арыслан. Дөрес. Ә монысы Бу рысь. татарча силәүсен дибез. Кабатла. Силәүсен. Дөрес. Bu гепард. Кабатла. Гепард. Әфәрин. Bu leopard. Татарча каплан дибез. Кабатла. Каплан. Искиткеч. Bu пантера. Татарча кара каплан. Кабатла. Кара каплан. Әфәрин. Ә монысы ягуар. Кабатла. Ягуар. Нәкъ шулай. Достым, син без өйрәнгәннәрнең бөтенесен дә истә калдыра алдыңмы? Әйе, Әйдәле, кабатлыйк. Кара капланны тап. менә ул. Дөрес. Leopardны тап. Таптым. Әфәрин. Силәүсенне күрсәт. Менә. Искиткеч. Арысланны тап. Таптым. Әфәрин. Син барысын да дөрес әйттең.